Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Комсомол паркы киләчәктә нинди булачак? Картиналар галереясында Татарстан Республикасы халык рәссамы күргәзмәсе ачылды. Ознакайда ятим балаларның күңелләрен күрәләр. Отна дәвамында Россияны яңадан ачабыз проекты кысаларында Татарстан Республикасының Әлмәт шәһәрендәге туризм һәм вакыйгалар календаре үсеше экспедициясе уза. Укытучылар җитәкчелегендәге студентлар төркеме Әлмәткә региональ үсешнең озак вакытлы проектларында катнашырга килде. Биредә алар тикшерүне үткәрергә һәм идеяны гамәлгә ашырырга тиеш булачак. Экспедицияләрдә югары икътисад мәктәбе студентлары үз белемнәрен кулланып актуаль һөнәри тәҗрибә алалар һәм төбәк тормышын яхшы якка үзгәртергә тиешләр. Экспедиция кысаларында катнашучылар шәһәрне өйрәнгәннән соң 2 проект тәкъдим итәчәк. Вакыйгалар календаре һәм туризмны үстерүгә якын килүләр проекты. Очрашуга район башлыгы Тимур Нугуманов та килеп катнашучылар белән актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышты. И у нас была такая идея, по сути, сделать город Габрово, Болгария и Альметьевск с Россией, побратими города, и сделать здесь тоже такая деревня, чтобы в эту деревню внутри будут показаны все ремесла, как все эти изделия традиционные делаются, чтобы турист, когда пришел в городе, он смог полностью погрузиться в культуру, образ жизни. Әлмәтлеләр Комсомол паркы концепциясе презентациясендә паркның киләчәге хакында фикер алыштылар. Презентацияда архитекторлар булачак паркны үстерү буенча карарлар тәкъдим итеп, борчыган сорауларга җавап бирде. Паркны нинди үзгәрешләр көтүе хакында Ләйсән Галиева белә. Поэтому ему уже логичным образом необходимо было как-то пересмотреться. Мы собирались с большими командами исследовательскими и думали, как это можно сделать. Әлегә Комсомол паркы реконструкциягә ябык булса, көзгә биредә яңартылган җәмәгать киңлеге ачылачак дип фаразлана. Яңартылган паркта аерым алганда китапханә, спорт мәйданчыгы, кафе белән мәдәни үзәк, остаханә, теннис өстәле зонасы булдырырга планлаштырыла. Гомумән ул шартлы рәвештә 2 өлешкә бүленәчәк: Тукай урамыннан Чеховка кадәр. Если смотреть на левую часть парка, ту, которая находится у нас от Тукая до Чехова, это уже сейчас настоящий функциональный парк. Там уже сейчас люди гуляют, отдыхают, там есть детская площадка, там есть спортивные площадки. И мы его рассматривали с этой точки зрения. Если мы смотрим на территорию парка от улицы Чехова до улицы Радищева, это преимущественно транзитный парк. И он не сообщается так с городом, как сообщается с городом та часть парка. Архитекторлар шулай ук төзекләндерү коймаларны бетереп, алар урынына агачлар һәм куаклардан коймалар төзүне күздә тота дип билгеләп үттеләр. Кайберәүләргә мондый яңарту программасы ошамады, алар исә үз фикерләрен белдерде. Скамеечек побольше, урн побольше, чистота должна быть, следить. Ну, как вам сказать, забор, я, например, чтобы забор оставили. Забор надо вот это оставить, потому что все так газы. Совершенствовать можно, конечно. Ходят пенсионеры, ходят, и мамочки с колясками. А молодежь, она же мобильная, они могут в любой парк поехать. Потому что несколько тренажеров поставить для пенсионеров и запретить выгул собак в парке. Машина кую урыннары 5-7% артачак. Шул ук вакытта ремонтлана торган Совет урамының йөрү өлеше кими. Шул сәбәпле автомобильләрнең тизлеге дә әзәеп, һаваның газлылыгын киметәчәк дип саныйлар дизайнерлар. В рамках дворовых территорий это единственные функциональные площадки, которые были на этой части парка. Мы их тоже пересматриваем. Бер атнадан калабызда Каракүз фестивале башлана. Инде 2 еллык тарихы булган чара 14 июльдән 6 августка кадәр ял көннәрендә узачак. Ул ярминкәләр һәм масса күләм күңел ачу чараларын оештыру гадәтен дәвам иттереп, төрле мәдәният вәкилләрен уртак бәйрәм белән берләштерүне максат итә. Каракүз этнофестивале күп гасырлык гореф-гадәтләрне тасвирлый. Элек-электән ярминкә һәм шәһәр күләм чараларында сәүдә эшедә барган, төрле милләтләр арасында мәдәни алыш-бирештә булган. Каракүзне гадәттәгечә фестивальнең этник мәйданчыгы ачачак. 14 июльдә Каракүз скверында һәркем төрки халыкларының көнкүреше һәм гореф-гадәтләре белән таныша алачак. Биредә Казакстан, Бурятия, Мордовия, Удмуртия һәм Татарстанның төркемнәре, шулай ук Алтай, Мәскәү этно-музыкаль башкаручылары чыгыш ясаячак.
Festival başlanırga 51 atna vaqt var. Bugün ük ijat, sәнгать, aşıq түсler күреп, ruhi azıq alırga tilәүчеләр өчен яхшы яңалык. Қолабызның картиналар галереясында халык рәссамы, Россия рәссамнар союзы әгъзасы, Европа-Азия халыкара гуманитар академия ЮНЕСКО мактаулы академиге Рәшит Гыйлазовның күргәзмәсе ачылды. Музыка, шигырь, җылы истәлекләр белән бүлешүдән торган чарадан безнең ижад төркеме дә ләззәт алып кайтты. Рәшит Гыйләҗевнең иҗаты 19-20 гасырларның рәсем сәнгатенә нигезләнә. Көнчыгыш сәнгате һәм татар декоратив кулланма иҗаты йогынтысы да сизелә. Күп милләтле Россиянең гомуми мәдәниятенә якты җеп белән үрелгән туган татар мәдәнияте җирләрендә тәрбияләнгән Рәшит ага бала чактан ук илебезнең халыклары мәдәниятләренең аерылгысыз бердәмлеген үзләштерә. Әлмәт халкы һәм кунаклары Рәшит Гыйләҗев төшергән 80-гә якын картина белән таныша ала. Биредә Болгар, Кырым, Санкт-Петербург төшергән шулай ук портретлар да бар. Миңа былтыр бирделәр народный художник исем. Быел вручение булды 27 майда. И Министерство культуры хат язды. Сарар круиз ясарга минем күргәзмәләр зур шәһәрләрдә. Мин берничә шәһәрдә тордым. Тудым Зеленодольскида 5 ел торып монда күчтек. Лукаво смотрит и зовет меня. Ой, небо, небо, лазурью ослепляет, целует нежно и несет к тебе. Рәшит Гыйләҗевнең иҗади тормышы башланган чорда ук янында Халидә ханым була. Шагыйрә белән рәссам гомер буе илебезнең мәдәни башкаласында яшәсә дә, Татарстанга һәр даим кайтып торалар. Мне было 15, Рашиду 16. Мы учились в Лениногорском музыкально-художественном училище. И тут много преподавателей у нас здесь пришли на выставку. Спасибо. Да, затем Рашид поступил в Академию художеств в Петербурге, а я училась в университете Герцена на худграфии. Мелодия красок күргәзмәсендә дә гомумән Рәшит Гыйләҗев картиналарында караңгы төсләр юк. Барлык эшләре дә ачык, чиста төсләрдән ясалган. Бу хакта күргәзмә ачылышына килүчеләр дә ассызыклый. Без бит бергә укыдык Лениногорское училищеда. Ул бер елга алырак укыды. Аның икенче төрле язуы бар иде. Хәзер ул менә ничектер нирәк, матуррак, яктыррак, менә бик ничек кояшлы эшләре. Без гел очрашабыз выставкаларда. Милли тамырларга тугрылык, үз сәнгать осталыгын дөнья мәдәнияте юнәлешендә эретә белү, ватан сынлы сәнгате традицияләрен саклау һәм арттыру, киләчәк сәнгатьне аның төрле төрләренең синтезы буларак аңлау рәссам Рәшит Гыйләҗевнең иҗади усулының үзенчәлекләре. Ознакайда ятим балалар өчен Сабан туй бәйрәме узды. Чараны үткәрүдә район җитәкчелеге, оешма предприятие коллективлары, Татнефть компаниясе ярдәм итте. Сабан туй шәһәрнең Ишкәев исемендәге ял паркында узды. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Тормышның авыр хәлендә калганнарга ярдәм итү изге гамәл санала. Ятим балалар өчен Сабан туй үткәрү районда инде матур бер гадәткә үрелде. Бүгенге чарада зур оешканлык белән узды. Статистик мәгълүматларга күз салсак, бүгенге көндә районда барысы 268 ятим бала исәпләнә. Шуның 15-е Әлфия ханым Шәйдуллина гаиләсендә. Әлфия ханым, әйтеп китегез әле балаларыгызның исемнәрен. Наташа, Алина, Карина, Ксюша, алар күбиндаларын шутлап китә башласаң, әле бөтенесендә шутласаң, шутлап битерлек түгел, 15 бала. Без бүген инде бик матур мәйданда, Сабан туенда балаларның Сабан туена җыелдык. Бик матур бәйрәм бара. Без инде
Her yılda şuşunda jıyılabız. Biz indi Simya Şaydullinar Keni Nikolayevna. Men indi 15 bala üstirdim. Balalar bilen her yılda şuşunda kilebіз. Şorada katnaşучыларны район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, изге теләкләрен җиткерде. Bugün matur edip yol itemiz, keyif көтәрәбез, sport yarışlarında katnaşabız, şey işemiz, yol itemiz. Ne şunday bugün zor bayram, güreş de var. No, şen Sabantoy indi, şen Sabantoy bağlarımız için. Сабантуйның күңелле мизгеле әлбәттә бүләкләр өләшү. Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясына старт бирелеп, 1нче сыйныфка баручы балаларга букчалар, канцелярия кирәк-яраклары тапшырылды. Шулай ук чыгарылыш сыйныф укучылары да читтә калмады. Күп балалы гаиләләргә, юбилярларга бүләкләр, котлау хатлары таратылды. Алар арасында Бүләк авылында гомер кичерүче күп балалы ана Фирдания Мөҗипова да бар. 65 yaşım toldu, 10 bala terbiyeleyip, 18 anık var. Malaylarının barısı da tarala bitti. Diğerlik yanda bir bala var, 3 bala bilen. Yani olgan iki var. Birisi teknikumda okuyor, birisi zidini bitirdi. Babay brigadir min kuharka. Bütün işini birge işleyler Allah'a şükür. Мәйданда балалар өчен төрле мастер-класслар да, күңелле уеннар, спорт ярышлары да үткәрелде. Көрәш батырына хәтта тәкә дә бар иде. Көн дәвамында балалар өчен бушлай туклану һәм аттракционнар да эшләде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Аударыш отларга утырып көрәшү стилендәге спорт уены, төрки халыклар уены борынгы бабаларда киң таралган булган. Уенның максаты уенчыларга, җайдакларга от өстендә булып, берсен-берсе төртеп, тартып от өстеннән җиргә аударып төшерү. Уенда от өстендә оста утырып, от белән кыю идарә итүдә, билбау белән көрәш алымнарын оста итеп куллана белүдә таләп ителә. Ярышта иң мөһиме дөрес утырырга һәм атта үзеңне дөрес тота белергә кирәк. Татарстан чемпионаты 1нче тапкыр 2019 елның октябрендә Лениногорск районында уза һәм шуннан бирле әлеге спорт түренең популярлыгы арта. Соңгы атналарда гына республикабызда Татарстан һәм дөнья чемпионаты узды. Анда Әлмәт спортчылары уңышлы чыгыш ясады һәм җиңүчеләр исемлегенә керде. Бу көннәрдә Ютазыда узган Кымыз көнендә дә 4 Әлмәтле ярышларның призеры булды. За забор держишь. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динар Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.